Сезгә сәлам, мин Корбанов Динар. Берничә еллык мин үземнең туганнарны гади текст файлына яза башладым. Аннан соң аны HTML файлга әйләндердем. Аннан соң скриптлар эшләп ясадым. Аннан соң бүтән кеше дә куллана ала торган итеп ясадым мөгаеним аны. И интернетка куйдым. Шуны ничек кулланасы икәнен күрсәтмәкче булам. Аны алыр өчен минем Динар Куран дигән страницадан кереп китәргә була. Монда минем группа бар. Минем программалар турында. Монда шуның сылтамасына кереп була. Менә шушы туганнар HTML дигән файлны ачсам, ул күренә. Менә буларны сакласагыз үзегезгә, һәм монда бу data1.js дигән файлны төзәтсәгез, менә монда үзегезнең мәгълүматны тутыра аласыз инде, чыгара аласыз. Менә монда Галигә карата кемнең кем булуын күрсәтә. Туган гаиләсе, балалары. Менә Ләйсәнгә бассам, Ләйсәнгә карата Гали ул менә әтисен, Гали белән Нибар әтисен исәплә. Монда менә 1 иң якын кешеләр, 2 дигәне аннан ераграк кешеләр, 3 дигәне аннан да ераграк кешеләр. Ни өчен бер туганнар белән әти белән әни икесе дә бер ераклыкта тора? Чөнки мин бала белән атаның, бала белән ананың арасын бер дип алдым дагын. Икенче балага дагын бер. Ә ике баланың арасы бер ата аркылы мәсәлән 2 була. Ана аркылы дагын 2 була. Икесе бергә параллель резисторлар кебек санаганда ике туганның арасы бер булып чыга. Әти белән улның арасы бер, ике туганның да арасы бер булып чыга. Әгәр инде әтисе генә яки әнисе генә уртак булса, анда инде аларның арасы 2 генә була инде. Шушындай папка сара кирәк була. Бөтереп атып яңадан ясап икән. Мәсәлән, сез Валид дигән кешенең бу инде минем әллә ничәнче дубль инде. Гел нәрсәгә дә риза булмыйча яңадан төшерә. Валидның туганнары. Менә бу файлны саклап тормасагыз да була пока. Ансаның бер форматтан алыр өчен генә кирәк. Менә үзегезнең компьютерда күчте бу полностью. Монсы калсын, монсы тестовый бүтән кешегә биргәндә теге буш булмасын өчен монсы калсын. Менә бу data1.js дигәнен уже кешегә биргәндә моны бетереп атсагыз да була. Теге кешегә бирмисез инде бу data1.js дигәндә үзегезнең ниләр була инде, мәгълүмат була. Нахар үзегезнең тутырыр өчен шушыны текстовый редактордан ачасы. Монда мәсәлән мин хар Галинекен түгел, Валинекен тутырам дип күзәлләп китерегез. Вали.
Мында телефоннарын, үйләрен, лицензия шартларын язып куярга була. Мында бер Вали дигән кешенең ни булсын ди бу. Мында бер Вали бар, готовый. Башка кешенеке. Булсын ди. Мында менә кешенең исеме кабатланса, Вали 2 дип куярга кирәк була. Мәсәлән, монысы икенче кеше булсын ди моның. Вали 2. Рамил. Мен Рамилә булсын ди. Рамилә. Рамил белән Камил, булар туганнар булсын ди. Камилнең атасы Габдрахман. Анасы Вәлия булсын ди. Камилнең дәген атасы Габдрахман, анасы Вәлия. Намазы буларны тәртипне куяр өчен Камил Гавһария. Вәли Камил белән Камилнең баласы булгач, аны монда куям. Монысы Рамилнеке булгач, монысын монда куям. Менә монда моның икесенең дә Вәли дигән балалары бар булып чыга инде. Аның минем программа үзе дигән шулай итеп төзеп күрсәтә ул аны. Менә монда карасагыз, монда кирәк карасагыз, менә үзе шундый формула төзеп күрсәтә ул аны. Менә моннан копируйт итеп алырга була. Яңа текстовый файлга. Менә күрәсезме, монда Вагыйс, Минхаҗ Вагыйсның баласы. Менә Гөлшат, Алия Гөлшатның баласы. Шуңа күрә менә анда иттереп куйган үзрәк, уңгарак. Монда сез аны ни белән төзәтсәгез була. Ачык кушымта, блокнот. Шулай итеп төзәтсәгез була. Сау булыгыз.